Яш ижадчылар үшін махсус бәйгеләрнең нәтиҗәсе еллар аша сынала. Бүгенге көндә халык язучылары исеменә лаек булучылар иҗат бәйгеләреннән башлаган. Илһам бәйгесеннән илһам алучы яш ижадчылар турында Мөршидә Җиһан репортажы. Элек-электән булган Актаныш басмалары, Әлфия апа җырга салган басмадан аткауларын. Илһам бәйгесендә әлеге шигыре белән катнашкан Ләйлә бик күп күренекле иҗат әһелләре тәрбияләгән Актаныш төбәгеннән. Бу бәйгедә 3нче тапкыр катнашам. Узган елларны да поэзия һәм проза номинацияләрендә урыннарым булды. Быел мин поэзия һәм журналистикада катнаштым. Бәйгенең Казанда узган йомгаклау өлешенә яшь иҗатчылар укытучылары белән килгән. Күп кенә укучыларым шул рәттән Нуриева Ләйләдә иҗат эше белән шөгыльләнә. Һәм инде аның күп кенә иҗат эшләрен туплап, узган җәйдә аның Хисләр ташкыны дигән китабын чыгардым. Әлбәттә, Илһам бәйгесендә катнашучыларның иҗаты әле бөреләнеп кенә килә. Әти-әни укытучылар килешмәгән җирләрен килештереп бирүе дә мөмкин. Әмма жюри әгъзалары фикеренчә, финалга узучыларның барысы да иҗат куәсенә ия. Biz birinci etapta biz аларның үзләрен күрмичә бары тик әсәрләрен генә укыдык. Һәм инде икенче этапта biz районнарга барып, аларның үзләре белән күзгә-күз очрашып, сөйләшкәннән соң баланың әлеге әсәрне үзе язганмы, яки аңа әтисе яки әнисе укытучысы ярдәм иткәнме икәнлеге ачык аңлашыла күренә. Укучыларда әдәбияткә, сәнгатькә карата кызыксыну уяту, әдәби иҗатка сәләте булган яшьләрне ачыклау, яшь язучыларны таныту максатыннан үткәрелгән бәйге елдан-ел камилләшә бара ди оештыручылар. Бүген чакырдык 44 җиңүчебезне. Бик шатбыз безнең арабызда, яшьләр арасында иҗатка тартылган балалар булуы, янып торулары, әле бик гади генә, бик сәдә генә булса да табышлары безне шатландыра. Конкурста нигезләмә шарты буенча 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр укучылар катнаша. Әдәбият чишмәсе сайыкмауда мондыйдыр иҗат бәйгеләренең әһәмияте зур. 18 яшы тулмаган шагыйрьләре булмаган әдәбият, ул инде әдәбият, үле әдәбият дип әйтмәләм. Шуңа күрә бик сөенәм менә шундый яшьләр булганына. Әлбәттә, мәктәптә укыган чорда әле камил иҗат итү мөмкин дә түгелдер мөгаен. Иҗат бәйгесендә шигырь, чәчмә, драма әсәрләре, журналист мәкаләләре язып катнашып була. Бүләкләү тантанасына кадәр яшь каләмчеләр остаханәләрдә тәҗрибә туплады. Биредә безнең проза номинациясе буенча мастер-класс бара. Бүген безнең яшь язучыларыбызга biz чәчмә әсәр язу серләрен өйрәтәбез, структурасын өйрәтәбез һәм әңгәмә җылы сөйләшү рәвешендә бара. Марат әфәнде, Халисә Ширмән укучыларның үзләре белән сөйләшеп, бергәләшеп, фикер алышып, чәчмә әсәр язу серләрен әйтешәләр һәм инде тәҗрибә уртаклашалар. Син әйтеле миңа бу дөньяга күзе ачып килеш кем килә? Илһамчыларны бүләкләү тантанасын Казан университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалдинов ачып җибәрде. Казан федераль университеты ректоры Ринат улы Сафин, институт коллектив исеменнән барыгызны да ихлас күңелдән сәламлыйм. Мәгариф һәм фән министрлыгы Татарстан язучылар берлеге белән бергә уздырылган бәйгенең җиңүчеләренә дипломнар, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Әлбәттә көчле алкышлар. Илһам бәйгесе 2023 елдан 2030 елларга кадәр Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы нигезендә гамәлгә ашырыла. Мөршидә Җиһан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.